Сирәк йолдыз. Кышкы авылда нәкъ төнгә каршы, Күккә карасаң, йолдыз кабына. Караңгы күктә ул берәү кала, Айдан да якты, гүя ут яна. Бик күп йолдызлар балкып күренә, Ләкин монсы яктырак яна. Минем йолдызым сәеррәк булсын, Тик миңа, тик миңа гына һәр төн балкысын. Февральнең унбишендә бер сабый бала туа. Әти-әнисе аңа Муса дип исем куша. Малай бик зирәк була. Ай үсәсен көн үсә. Мәктәптә белем ала, тырыш укучы була. 13 яшенә җиткәч, кулына каләм ала. Бәхет шигырен язып, шагыйрь булып таныла. Ватан сугышы башлана. Җәлил сугышка китә. Аның җиңеп кайтуын гаиләсе бик көтә. Чулпанын бик сагына, Әминәсен юксына. Җиңүгә өметләнеп, кайтуына ышана. Фронтта көрәшкәндә дошман кулына төшә, әсирлектә интегә, бик күп җәфалар күрә. Дошманнарга бирешми, һаман да шигырь яза. Каләмен кулдан төшерми, күрсә дә бик күп җәза. Ләкин бик тә кызганыч, өметләре акланмый. Геройларча үлә ул, Ватанын күрә алмый. Шагыйрь үзе үлсә дә, исеме күңелләрдә. Шигырьләрен укыйбыз, сөйлибез бәйрәмнәрдә. Альбина, Җиңү көне. 75 ел сугыш беткәнгә. Артта калган дәһшәтле көннәр. Күз яшьләре белән искә ала ул еллар кайгысын өлкәннәр. Җиңү көне, син, күз яшьле бәйрәм, Шуңа күрәдер дә сагышлы. Күпме солдат башын салган яуда, Без күрсен дип, тыныч тормышны. Бу сугышлар кабат булмасын, Тыныч булсын туган илебез. Аяз күкне сөрем капламасын, Без бары тынычлык телибез. Рәхәт минем туган ягымда. Туган җирем Татарстаным, Моңлы балаң булып туганмын. Өмет күзем белән карыйм киләчәккә, Чиксез рәхәтлеккә чумамын. Тыныч, матур булып ал таң ата. Бары синдә генә туган ягым. Шау чәчәккә күмелә бөтен җиһан. Ямьле, җылы язлар килгән саен, Балачактан якын күңелгә. Һәр сукмагың, чишмәң, инешең, Елга, күлләр һәм су буйлары. Туган ягым, яшел бишегем. Шул бишектә үскән балаң мин, Мәңгелеккә синдә калам мин. Татар иле, Татарстаным, Сине мактап җырлар язам мин. Зирә, Ял көнем. Мин бүген иртә тордым, өйләрне җыештырдым, тәмле итеп чәй эчтем. Дәү әниемә киттем. Ул яшь чагын сөйләде. Безнең күзләр яшьләнде. Коймак кыбыстый белән тәмле Кыстыбый белән тәмле итеп сыйлады. Кич җиткәч өйгә кайттык. Дәресләрне карадык. Апаема булыштым. Бүген мин бик тырыштым. Ял файдалы үтте. Дүшәмбе килеп җитте. Эх, ял көне, рәхәт көн, сизелми үтеп китте. Бабам хатирәләре. Сугыш беткәнгә дә быел 75 ел тула. Бабам еш сөйли иде миңа үз әтисе турында. Кызым, синең карт бабаң Батыр, сугышчы булган, беркайчан да курыкмаган, дошманнарны күп кырган. Әти сугышка киткәндә, миңа ун иде бары. Әтиләрен хәтерләми ул чорның балалары. Бабакаем сөйләгәндә, минем күзләр яшьләнә. Аның да күңеле тула, хатирәләр яңара. Юк, кирәкми бүтән сугыш, без тынычлык телибез. Иртән гел кояш чыксын, кешеләр исән булсын, Балаларның, аналарның күзләре яшьләнмәсен, тыныч, имин булсын дөнья, сугыш кабатланмасын.